Иртәгә 8 июньдә Өфө калаһында 21 быуаттың фольклор һәм фольклор сылыгы 3-нче халыкара фәнни практик конференцияһы узды. Ул танылган фольклорсы профессор Әхмәт Сөләймановтың тууына 85 ел тулуга багышланган. Барыһы тураһында ентекләп студия кунагы танылган сәсәния, фольклорсы, филология фәннәре докторы, Салават Юлаев ордены кавалеры Розалия Солтангараева менән әңгәмәләшәбез. Хәйрле иртә. Хәйрле иртә, кызлар. Һәм 21 быуаттың фольклор һәм фольклор сылыгы фәнни практик конференцияһы 3-нче тапкыр узарга тора бит инде, һәм ул гадәттә ниндәй форматта үтте? 3-нче тапкыр үткән махсус тик фольклорга һәм фольклористикага арналган конференциялар безнең Башкортстаныбызда әле булганы юк иде. Урал батыр эпосына арналган, мифологияга арналган конференциялар булды. Әмма әлеге быуатта үзеңнең мирасыңа, халыктың милли мирасына системалы игътибар һәм карантин аңлау хаҗәте нык артты. Шуңа күрә без бына хәзер 3-нче тапкыр үткәрәбез. Беренче халыкара конференция Урал батыр эпосы һәм дөнья дип аталгайны. Икенче конференция Урал батыр мифология һәм фольклорда уның яңа эзләнүләр дигәнгә арналгайны. Бұл конференциябыз иншалла безнең ардаклы галимебез бүтән Рәсәйдә һәм сит илдәрдә танылган бөек галимебез, Республика фәннәр академиясының почетлы академигы, профессор, филология фәннәре докторы Әхмәт агай Мөхәммәд Вәли улы Сөләймановтың 85 еллыгына арнала һәм ул тирәләй йыелган фольклорга ул үзен инде күп профильле шәхес ине, күп профильле галим ине, шундай ук күп профильле һораулар күтәрәбез. Фольклор һәм заман, фольклор һәм яшьтәр, фольклор һәм уны нисек был дәвирдә кулланырга, нисек уны кайтарырга, нисек уның куллану даирәһен күбәйтергә һәм башкалар. Икенче ягы бар. Әхмәт агай Сөләймановтың әле феномены асылган сер дип әйтә алмайм. Әле үзе вафат булгандан һуң ул кызы Нәркәс Әхмәт кызы әйтүенчә, том бына ошулар әле 10 томлык хезмәттәре калган. Һәм шуларда тырышып безнең ректорыбыз Салават Талгат улының фатихаһынан бына ошо тырышлыгыбыздан сыгарга тырышабыз һәм шундай төрле эшләр, гыйльми эшләрен дәвам итәбез һәм күптән түгел бына республика халык иҗады үзәге тарафынан Сәсәндәр дигән китабы ла сыкты. Бик күптән яткан китап, ул бик кадерле китап, бик кирәкле китап. Шу безнең әле күз аллап та еткермәгән, әле байкап та бетмәгән, әле уйлап та еткермәгән, ысынап та бездә шул тиклем Сәсәндәр күп икәненә без әле шаһидлык калабыз һәм ошоны безнең Әхмәт агайыбыз шулай итеп китап итеп калдырган һәм уның күптән яткан китабы бына без бик рәхмәтлебез Мәдәният министрлыгына һәм бына Сәсәндәр үзәге мөдире етәкчесе Нәфисә Булат кызына, Салават Илгиз улына бик рәхмәтлебез. Шулай ук безнең Тарих тел әдәбият институтында ул 10 ел тиерлек фольклористика бүлеге етәкчесе булып, мөдире булып эшләп китте. Был күренештәрдә асыласак конференцияла һәм тагыла бер феномен бар. Әхмәт Сөләймановтың феноменына кагылган. Ул ихтималы сәсән һәм шагыйр. Һәм уның китабы ла сыккайны. Ул китап таралып та бетте һәм уның шагыйрлеге ысынап та әле гыйльми анализга, ниндидер гыйльми даирәгә әле кергән күренеш түгел. Бына һәм әле шулай ук китаптары сыккан хәлдә лә, мәсәлән, Башкорт кар һүзләре 2 томда, Мөхәббәт дастандары дигән монографиялары, Башкорт халкының архаик эпосы дигән Рөстәм Рәҗәпов менән язылган китаптары әле асылып, аңлатылып, ниндидер комментарийлар бирелгән хезмәттәр түгел. Ягъни искитмәле күп эшләр эшләгән галимебез. Һәм кайда барма, бөтен Башкортстанда уның укучылары, уның фатихаһын алган
сәсәнлеккә, галимлеккә фатихаһын алган шәхестәр күп. Һәм без уларның рәхмәтлеген, без уларның моны ошо конференцияны үткәргәнгә зур рәхмәтлеген кабул итәбез. Мин уйлыйм, матур булыр, вәкаләтле булыр конференция дип уйлыйм. Алла өрһә. Иншалла, әйе. Аслап та Әхмәт Мөхәммәтвәли улы Сөләйманов безгә зур байлык калдырган һәм конференцияга әйләнеп кайтканда халыкара кимәлдә үтә бит инде, кайһы төбәктәрдән галимдар сакырылган. Безнең конференцияга шунда ук зур теләктәшлек белдерделәр килергә Кыргызстандан, Казакъстандан, Алтайдан, Калмыкстандан, Якут-Саха галимдәре бик тә рәхмәтле Әхмәт Мөхәммәтвәли улына. Әмма бездән тормаган сәбәпләр аркасында кискен генә кайһы бер үзгәрешләр булып китә. Килә торган кунаклар, килеп җитә торган кунаклар Казакъстандан һәм Үзбәкстандан буласактар. Әмма хәзерге замандың бик уңышлы һәм отышлы бер мәле бар, бер ысулы бар. Ул конференцияла онлайн катнашу мөмкинчелеге бар. Һәм улар бик күп илләрдән, күп республикалардан сыгасактар. Ягъни безнең конференциябыз онлайн форматта һәм офлайн форматта ла үтәсәк. Алтай, Кыргызстан, Казакъстан, Беларусь, Удмуртия, Чувашстан галимдәре сыгасак. Һәм әлбиттә үзебезнең Башкортстан, Татарстандан галимдәребез катнашасак. Аслап та дуслык, ептәре ныгын дигән ниятта кылабыз һәм программаһына килгәндә пленар өлешендән һуң Торатауга күтәрелү күзаллана һәм бер адашу хакында һөйләп китегез. Форсаттан файдаланып шуны әйтер инем, бүгенге бик газиз, мөкаддәс Юма иртәһендә тыңлап утыручыларны, һезнең үзегезне һәм ошындагы барыгызны ла Башкортта иң борынгы юлаларыбызның, иң борынгы байрамдарыбызның бере сәгать хуккан көн байрамы менән котлайм. Бұл байрам бигерәк тә Дәүләкән, Әлшәй, Миякә яктарында Бишбүләк, шулай ук Ишембай яктарында бик борындан булган һәм ошо мәлдән алып нинди көнгә туры килмәһен халык байрам иткән. Көлсә бешереп, түңәрәктәр йөрөтеп, теләк теләп һәм ошо көндән алып һау һибешергә мөмкин, һау инергә мөмкин һәм изге теләктәрне тик тадарынып, күңел тадарыну юлаһы үткәргәндәр. Һәм ошуга Торатауга бару, тауга менү, ысынлап та бына без нисек Әхмәт Сөләйманов тауын аңлайбыз, тырышабыз, байкайбыз, уның феноменын байкарга тырышабыз, шулай ук физик кимәлдә дигән һымак тауга менү дә каралган һәм унда бына әлегә һезгә әйткән түңәрәк йөрөтүләр, теләк теләүләр, Торатау ашын ашау, ул көлкүмәс пешереп ашагандар һәм суктар тарату, бына ошо юлалар буласак. Һәм Алла бирһә конференция бик матур итеп үтер дип ышанабыз. Һезгә рәхмәт студияга килгәнегез өчен. Юма иртәләре мөнбәрәк булһын. Әйткәнегез килһен. Һәм миндә форсаттан файдаланып, бына Әхмәт агайның китабын һезгә бүләк итеп калдырам. Ул һезгә бик тә кирәк буласак, барыгызга бик кыйммәтле, бик кадерле китап. Уның җаваплы редакторы безнең шулай ук ардаклы галимәбез Фәнүзә Надыршина. Ул күптән эшләнгән китап булган. Уга ла безнең сәламнәребез булһын. Гомумән без өлкән буын галимдарыбызга бик ихтирамлы, бик рәхмәтле булырга тиешбез һәм уларның хәтерен һаклап, уларны зурларга тиешбез. Үзенең шәхестәрен, зурдарын, изгеләрен зурлаган милләт кенә зур була. Төрле хатаһын эзләп, кәмсезлекләрен эзләү ул килешмәй. Шуңа күрә бына без ошо мәлдә өлкән сәсәндәребезнең рухтары шат булһын дип әйтәбез. Уларның рухтары бик мәшһүр. Сәсәндәрнең ярлыкаусы һәм фатихалаусы рухтар, тәңреләр, улар бик күп. Шуңа күрә сәсәндәр менән бик игътибарлы булырга кирәк. Шуңа күрә бына һезгә лә иң изге теләктәребез һәм кемдер килә ала, килһендәр зинһар, көтеп калабыз. Рәхмәт. Матлак рәвештә килеп күребез.